Жерне яратырга керек, югары уңышларга ирешүүнүн сирин Россиянын отказанган фермери, Татарстан Республикасы отказанган ауыл хуҗалыгы хезмәткәре Минталип Исмәгыйль улы Миннеханов шулай аңлата. ТССРның 100 еллыгы, Нурлатның 110 еллыгы уңайыннан районыбыздан читтә яшәүче якташларыбызны барлау ниятеннән безнең төшерү төркемебез Тукай районы Иске Зирекле авылында булды. Әнә шулай кирәк Минталип абый тракторны да иярлей. Бөртекләрне җыярчак җитсә, комбайн штурвалы артына да утыра. Бөтен гомере авыл хуҗалыгы белән бәйле аның. 2000 елда Тукай районы Зирекле авылында буш урында крестьян фермер хуҗалыгы оештыра ул. Birinci bitişler için teknika gerek. Teknika alу için балаларга деген bir mala semeyki var. Ondan sonra iki garaj var. Şularını satıp Пермь крайынан барып, сельхоз машиналар, ol сейлкinde, культиватор. Ondan sonra bir traktör da 75 mana şularını teyap kayttık kamazlar bilen. Şular bilen kirişip gittik işke. Фермерлык эшчәнлеген башлап җибәргәндә Американың Көньяк Каролина штатында Клемсон университетының авыл хуҗалыгында фәннәрне гамәлгә ашыру үзәгендә 2 ай укып кайта ул. Андагы өйрәнгәннәр бик кирәк булды ди фермер. Бүгенге көндә гел фәнни эзләнүдә. Хуҗалыкта бәрәңгенең яңадан-яңа сортларын, бөртекләрнең элиталысын үстерәләр һәм җитештерәләр. Моннан тыш кырларда кишер, бәрәңге, кызыл шигендер матур гына үсеп килә. Яңа технологияләрне тормышка ашыруда улы Рәмис ярдәмче. Мында двустрочный метод белән 2 строчка менә гребеньдә бара. Гребеньгә шәшелгән специально. Андый шакта бик удобно теге бәрәңге комбайны белән дә алырга була. Мында шәшелгән сорта типы шантаны. Агышлы бәрәңге дә сырыйлар. Шул агышлы бәрәңге сырагач, үзебезнең универсальный бәрәңгенең дә Невский сортны тоже кайтардык. Невский сорт ул безнең Татниска дибез, Татарстанский научно-исследовательский институттан чыккан орлык и ул, значит, Петербургта чыккан орлык. Алар икесе бергә китереп, аларның икесендә шундый тәртиптә икесеннән уртак бер сорт чыкты. Миннехановлар үстергән яшелчә икмәк республика яршаллы халкының ихтыяҗын канәгатьләндерүгә китә. Үткән ел бәрәңгене саклау өчен заманча тиешле таләпләргә туры китереп биналар төзегәннәр. Икенче икмәкне юдырып, киптереп, төргәкләп сату өчен чит ил җиһазларын алганнар, кооператив оештырганнар. Узган ел нидән генә, значит, 80 гектарда гына бәрәңге уздырган үстергәник. Безнең нидән узган ел 4000 тонна, значит, бәрәңге алдык. Ул инде бик әйбәт урожай, гектарыннан 400 центнер дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә Миннехановлар хуҗалыгы республикада нәтиҗәле эшләүчеләрдән халыкара күргәзмәдә 6 медальгә лаек булганнар. 47 ел гомер иткән тормыш иптәше Рәмзия, идарәче улы Рәмис, баш хисапчы кызы Лилия белән бергә зур хуҗалыкны алып баралар. Бүгенге көндә Минталип Миннеханов Тукай районы фермерлар берләшмәсе рәисе, тумышы белән Кәкре Атау авылыннан ул. Хезмәт юлын туган авылында гади эшчедән башлап, инженер-механик һөнәрен үзләштереп, бөтен гомерен авыл хуҗалыгын үстерүгә багышлаган Минталип Миннехановның хыялы оныкларын да шушы җирнең чын хуҗалары итеп күрү.